Сабан туе, хезмәт туе. Сабантуйда катнашучыларның парадын сезгә тәкъдим итәбез. Бәйрәмне милли киемдәге гармунчы ир-егетләр ачып җибәрде. Өлкәннәрнең Сабан туйлары быел икенче мәртәбә татар ихатасында оештырылды. Ерак авыл һәм шәһәрләрдән үк килеп, бәйрәмне тамаша кылучылар ветераннарны кайгыртканнары өчен район җитәкчеләренә рәхмәт җиткерде. Нинди матур иттереп киенеп килгәннәр, эй, рәхмәт яугыры бу бу бәйрәмне оештырган кешеләргә. Күпме мәшәкать ул, ну шулай да безнең күңел көр, бик сөенеп киләбез. Менә өлкәннәрнең Сабантуена дип килде әле, барыбыз да шатланып, сау-сәламәт булырга язсын. Алдагы көннәрдә дә шушы матур Сабантуйларны күрергә язсын, Ходаем. Бердәм булыйк, бергә булыйк, сәламәт булыйк. Безнең девизыбыз, Бергә булыйк, бердәм булыйк. Без инде монда беренче тапкыр гына түгел. Без безнең әле алтын чагыбыз фестивальләрендә дә катнашып киләбез. Бик күңелле булырга ошап тора. Ветераннарның Сабан туе аеруча күңелле үтә, мәйдан шат авазлардан яңгырап торды. Өлкәннәр рәхәтләнеп биеде дә, җырлады да, уен-бәйгеләрдә катнашырга теләүчеләр дә шактый иде. Без инде Сабан туйларда хезмәт батырларын бүләклибез бит. Без үзебезнең ветераннар арасында актив тормыш позициясе алып барган кешеләрне монда билгеләп үтәбез. Алар бииләр, ярышалар, җырлыйлар һәм спорт ярышларында катнашкан, төрле дәрәҗәдә призлы урын алган өлкән яшьтәге спортсменнарны билгеләп үтәбез. Һәм шушы матур көнне ветераннарыбызның гадәткә әйләнгән, инде көтеп алына торган бәйрәме Сабантуй дип атала алып, гомумән бу баш астында үтә торган бәйрәм. Монда бу очрашу бәйрәме, яшьлек белән очрашу бәйрәме, хезмәттәшләр белән очрашу, райондашлар белән очрашу бәйрәме. Шуңа күрә әлеге бәйрәм шуның белән бик кыйммәт тә. Һәм инде кем генә яшьлеген сагынмый? Бүген яшьлеккә кайту бәйрәме. В Краснодаре тоже проводят Сабантуй. Вот. И татары тоже там собираются. Но в основном татары, татариядан түгел. Со Средней Азии, с это. А здесь, конечно, да, со всех. Мин монда Мөслимгә кайтам давно-давно. У меня, короче, здесь жили бабушки, дедушки. Төрле бәйгеләрдә көч сынап, район һәм республика күләмендә җиңү яулаган ветераннар район һәм республика ветераннар советының, Пенсионерлар союзының Рәхмәт хатлары, истәлек бүләкләре белән хөрмәтләнде. Сынчы Илисәй Имамовка Агач буенча иң яхшы эш республика конкурсында җиңүе өчен республика ветераннар советының дипломы һәм истәлекле бүләге тапшырылды. Финанс грамоталылыгы буенча Өченче буын республика конкурсында беренче урын алган Рөстәм Шәрипов, Дартс буенча җәйге республика спартакиадасында Сында җиңүче исемен яулаган Хәйдәр Сираевка Татарстан Республикасы Пенсионерлар союзының һәм Спорт министрлыгының Рәхмәт хатлары бирелде. Бу көнне спорт ярышларында катнашып, матур нәтиҗәләргә ирешкән 15 райондашыбыз Илгиз Исламовтан затлы спорт костюмнарына да ия булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.